Мансы мин түгелмесің? Сен шол, яш шағың. Әйе, қартайдым инде. Юк, Анис, қартаймадың. Сен элеккечә яш, шибәр. Икебез дә бераз олыгайдык кына. Мин синең озын кара чәчеңә гашыйк булган идем. Әйе, без театрда очраштык, таныштык бит. Сиңа шунда ук гашыйк булдым. Мин институтны тамамлаган гына идем. Әйе, 6 айдан соң өйләнештек тә. Кайда туй фотолары? Менәләр. Әйе, менә монысы улыбыз Кәрим. Монда аңа 6 ай гына. Бу фотода Кәрим балалар бакчасына бара. Ә монысында мәктәпкә, 1-нче сыйныфка. Бу ял йортында төшкән фотобызмы? Әйе, гаиләбез белән барган идек бит. Әй, рәхәт булды шул вакытта. Бигрәк тә Кәрим шатланган иде. Ул анда көн буе су кыйынды. Шулай булды шул. Монысы Кәрим белән Хәдишәнең туйлары. Әйе, нинди бәхетлеләр. Бигрәк матурлар инде. Бәхетләре озын гомерле булсын. Әйе, безнеке кебек булсын.